Хайырлы кеш, эфирден алқар шығарылышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Көргеніңізше, бүгін тапшыру ғадәтті болмаған формада выза. Бұл қазіргі вақытта студияда яңартушылары бару білен бәйлі. Студия һәм ғұммән яңалықлар нинди өзгәрішләр кечерәчәген хәбәрчілерібіз атына дәвамында таныштырып барыр. Хәзір бүгінгі төп темалар хакында. 50-ден артык сатучы эшсез калды. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлмәү сәбәпле Комсомол базары ябылды. Шәһәрдәшебезнең гомере өзелде. 1:17 йортында сәгать ярым янгын белән көрәштеләр. Ярышларга бай яллар. Чолда бокс, карате һәм тхвандо буенча чемпионатлар узды. Шаллы сәүдә үзәкләре кеше гомере өчен куркыныч. Тикшерү нәтиҗәләре шуны күрсәтте. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә дә бу проблемага тукталдылар. Сәүдә биналарында еш кына янгын вакытында хәбәр итүче сигнализация юк. Яисә эвакуация юллары ябык, җиңел генә үтеп булмый. Тулырак хәбәрчебез материалында. 13 апрельгә кадәр янгын сүндерү күзәтчелеге идарәсе 80-дән артык сәүдә нуктасын тикшерәчәк. Тикшерү узган барлык объектларда да диярлек кагыйдә бозу очраклары бар дип белдерделәр бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә. Здание нет оборудования автоматической пожарной сигнализации. Биналарда автомат янгын хакында хәбәр итүче сигнализацияләр юк. Янгын сүндерү краннары шкафларында электр келәсе, кабызу төймәләре урнаштырылмаган. Өстәвенә сәүдә үзәкләрендә запас эвакуация ишекләре юк. Булганнары да стандартларга туры килми. Строили в большом, экономили на малом. Зур объектлар төзегәндә кечкенә детальләргә дә игътибар итәргә кирәк. Кеше гомерен вакытыяк дип әйтеп булмый. Миллион сумнарга төзелгән биналарда ничек сигнализация куймаска мөмкин? Сигнализация 1 миллион сум тормый бит. Барлык сумманың 1% да тормыйдыр әле. Федераль закон буенча биналарны куллануга тапшырганда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренең үтәлешен төзелеш буенча күзәтчелек бүлеге тикшерә. Янгын сүндерү күзәтчелеге исә тикшерүләр белән бинага 3 ел тулгач кына чыга ала. Инде якын киләчәктә Чаллыда янгын сүндерү күзәтчелеге башлыгы имзасыннан башка бер бинада куллануга тапшырылмаячак. Бу күрсәтмәгә башкарма комитеты җитәкчесе кул куячак. Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Кирип булмый, Комсомол базарындагы ябык павильон вакытлыча эшләүдән туктатылды. 50-дән артык сатучы эшсез калды. Сатылмыйча калган продукцияләр дә әрәмгә китте. Базарда куркынычсызлык таләпләре тиешенчә үтәлмәгән. Шуңа күрә аны ябырга дигән карарга килделәр. Янгын сигнализациясе изоляцияләнмәгән чыбыклар, тиз янучы тышлык белән төрелгән стена, янгын куркынычсызлыгы кагыйдә бозулары моның белән генә шикләнми. Хаталарны төзәтү өчен ярты еллап вакыт кирәк булачак. Базарда сатучылар нәрсә эшләргә дип баш вата. Никто никуда не ушел, мест нету, все мыкаются, все ищут. Беркем дә бер кайда китмәде. Урын юк, эзлибез инде. Вакытлыча урыннар таптык, әмма анда да бүген эшлибез, иртәгә юк. Обещали построить новое здание рынка. Яңа базар бинасы төзергә вәгъдә иттеләр. Көтәбез. Аренда өчен март аена түләдек. Ни бары бер атна эшләп калдык. Акчаларны кире кайтарырлармы, юкмы аңлашылмый. Яңа урын бирерләрме икән, беркем дә белми. Түләнгән аренда чыгымнарының бер өлеше генә. Сатып алучылар продукцияләрнең 20%-ка артыгын югалтты. Азык-төлекнең бер өлеше бузылды, бер өлешен күпләп сату бәясенә сатарга туры килде. 50-дән артык хезмәткәрнең бары 16-сы гына икенче эш урыны таба алган. За 2 дня была вывезена вся продукция. 2 көн эчендә эшмәкәрләрнең бөтен продукция һәм мөлкәте чыгарылды. Базар директоры кыска срокларда барлык хаталарны төзәтергә вәгъдә бирде. Кире юлы юк. Ябык павильон ишегенә шундый язу эленгән. Базар эшләүдән туктатылды. Суд приставлары бинага печать салдылар. Сәүдә урыны күпме буш торыр, әлегә билгесез. Фәрида Сабирҗанова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Төнне бик кызу уздырдылар. 1:17 йортының 8-нче катын ут чылгап ала. Урынга 4 янгын белән көрәшү экипажы, шуның кадәр үк ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү бригадасы чыга. Янгын белән сәгать ярым дәвамында көрәшәләр. Бер кешенең гомере өзелде. Кичке унда янгын сүндерүчеләр пульты шалтырату кабул итә. 1:17 йортына коткаручылар килеп җиткәндә, ут 8-нче катны ялмап алган була. Янгынны сүндергән вакытта ир-ат мәетенә тап булалар. Ул фатир хуҗасы була. Один. К нему мать приходила постоянно. Ну так, он в принципе, никогда не работал. А часто спиртные напитки употреблял? Каждый день. 38 яшьлек буйрат янгын булган кичне танышлары белән кәеф сафа кыра. Сүндерелмәгән тәмәке төпчеген калдырып йокыга китә. Приехало 6 автоцистерн и... Һәлакәт урынына 6 автоцистерна, 3 автобаскыч китердек. Янгын сүндерү штабын оештырдык. Бер ир-ат вафат булды, зыян күрүчеләр дә бар. Янгын вакытында 2 күрше бүлмә зыян күрде. Анда яшәүчеләрне эвакуацияләделәр. Сөрем газы белән агуланган 2 шәһәрдәш БСМПга җибәрелде. Янгыннан китерелгән матди зыян күләме әлегә
билгеле түгел, тикшерү бара. Айгөл Носова, Гүлназ Ибрагимова, Максим Орлов, яңалыклар. Газ бистесінде газель ертуші үлкен ештегі қатын қызыны бәрдіріп кете. Вақиға бұл yollarda шимбе күнні болды. Халекет жеулі yolында газель ортқа тоба шиінгенде келіп шыға. Урынға ашығыш медицин ердемі машинасы шыға. Табиплар 28 яшық шәкәрдәші өз аңында әммә бірнеше жерінде жерәхеттері білен таба. Бірнеше сағат узғаш әби хастаханада вафат була. Білгіштер фикрінше, мұндай жерәхетлер ise өлімге сирек кедірі. Да, задним ходом. Жаяулы юлында артқа бирдем, минем янымда пассажир да бар иде. Без караганда юлда кеше юк иде. Кеше кычкырган тавыш ишеттек, туктап карасак, юлда әби ята. Беренче ярдәм күрсәттек. Ему ставят превышение скоростного режима. Ул рөхсәт ителгән тизлекне арттырган һәр хәлдә артка таба хәрәкәт иткәндә юнәлешне билгеләргә булышыр өчен тагы бер кеше кирәк. Бірдем дәулет имтихандарына старт берілді. Бүгін Қозанда республикадан 16 шығарылыш сынып оқушысы математика имтихандарын вақытынан алда тапшырды. Оларның бірісі біздің шәһәрдәшібіз. Спорт ярышларында катнашу арқасында ул сынауны хәзер бире. Рус тілі буенча исә бірдем дәулет имтихан вақытынан алда 30 мартта тапшырырга мөмкин булачак. Шәһәрдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшләвен дәвам итә. Ит, бал, бәрәңге. Ярминкәдә тәкъдим ителүче продукцияләр нигездә менә шулар. Сатып алучылар бирегә иртәнге 8-дән үк килә. Кибетләр белән чагыштырганда биредә товар бәяләре арзанрак. Моның шулай икәнлеген сатып алучылар үзләре дә ассызыклый. Мисал өчен бәрәңгенең бәясе кибетнеке белән чагыштырганда 2 тапкырга диярлек ким. Bizim бәрәңге үзебезнеке авыл җирлегендә җитештерелгән. Шуның өчен ул үсүзрак. Арендалар түләмибез. Кешеләр белән сөйләшеп, бәяләрне төшерәбез. Безгә бу шуй гел шулай булып торсын иде. Сатулар әйбәт бара. Халык бәяләрдән зарланмай. Свежий. Хакы миңа килешә. Бик ни. 280-га мин мондый мәсә ала алмыйм магазиндан. Барлык ит продуктлары да ветеринарлар тикшерүне уза. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре чалда һәр ел сайын оештырылачак. Сәүдә нокталары Сарман трактында һәм Галискар Камал бульварында Олимпийский бассейны янында урнашкан. Татарстанның сәләтле яшьләре Санкт-Петербург жюри әгъзаларын таң калдырды. Ялларда чалды әгәр дә дип исемләнгән республика фестивале узды. Катнашучылар шәһәребезнең балалар театр мәктәбе сәхнәсендә спектакльләр куйды. Фестивальнең максаты исә яшьләрне мәдәнияткә тарту. Татар телендә куелган спектакльләргә жюри аеруча игътибар бирде. Когда дети, ребята действительно... Катнашучылар үз рольләрен яхшы башкарган очракта безгә спектакль мәгънәсенә төшенү өчен тел белү кирәк түгел. Без артистларның сәхнәдә ничек уеннарына басым ясыйбыз. Физик мөмкинлекләре чикле спортчылар үз осталыкларын пауэрлифтингта сынады. Ярышларда 10 гына кеше катнашуына карамастан, алар бик югары нәтиҗәләр күрсәтте. Турнирда җиңү яулаган спортчылар республика беренчелегендә катнашачак. Узган елны шәһәрдәшләребез беренче урынны алды. Алабуга шәһәрендә безнең команда Татарстан буенча беренче урын алды. Егетләр әйбәт әзерләнгәннәр. Әле менә быел да күренеп тора, егетләр күбесе катнашалар, бик әйбәт шөгыльләнгәннәр, күтәрәләр, тырышалар. Турнирны биек җиңүнең 70 еллыгына һәм КамАЗ төзүчеләренә багышладылар. Шәһәребезнең спорт мәктәбендә бокс буенча Идел буе федераль округы беренчелеге ярышлары үтте. Биредә 18 яшькә кадәрге балалар катнашты. Мондый ярышлар шәһәрдә 19 ел дәвамында үткәрелә. Яшьләр боксында күзгә ташланган иң беренче нәрсә спортта булмаган хәрәкәтләр куллану. Бирдә тренерга зур җаваплылык йөкләнгән. Бокста психолог та була белергә кирәк. Это та же самая, как в первом классе. Если ребенка не научили писать правильно, он и будет. Бу беренче сыйныф баласын язарга өйрәтү кебек. Башта ук дөрес язмаса шулай дәвам итәчәк. Бирдә дә шулай тренер техника һәм тактикага тиешле игътибар бирмәй икән, боксчылар чыгып сугыша гына, бу исә бокс түгел. Турнирны бөек җиңүнең 70 еллыгына багышладылар. Ярышларны карарга чакырылган ветераннар һәм КамАЗ төзүчеләре килде. Мен инде кичә яшьтән үк спорт белән үзем заниматься итәм. Шуңа күрә спортны бик яратам, чөнки ул спорт бит исәнлекне дә бирә. Бокс бәйрәмендә барлыгы 11 ярыш узды. Татарстан җыелма командасы данын 4 шәһәрдәшебез яклады. Олимпийский спорт мәктәбендә әзерләнүче Әнвәр Хәеровка турнирда зур үҗәтлек күрсәтергә туры килде. Борыныннан хан китсә дә ул бирешмәде. Мин моны үзем өчен соңгы ярыш икәнен белә идем. Ахырга кадәр көрәштем, бөтен көчемне багышладым. Мин үземнең чыгышымнан канәгать, тренер да шулай ук дип уйлыйм.
Хәзер Әнвәргә һәм турнирның тагы дистәләгән җиңүчесенә округданын Россия чемпионатында яклысы була. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Оешуларына берничә генә ай, инде зур ярыш оештыралар. Чаллыда күп стильле карате буенча республика чемпионаты узды. Витя спорт мәктәбенә 10 яшьтән 17 яшькәчә 150-дән артык спортчы җыелды. Россиядә күп стильле каратены айрым спорт төре буларак күптән түгел генә таныдылар. Шуңа да карамастан югары дәрәҗәдә ярышлар уздырыла башлады инде. Чемпионатта карате буенча дөнья һәм Европа ярышларында җиңү яулаган шәһәрдәшләребез дә катнашты. Без нинди генә чемпионатка килсәк тә, Мәскәүгә, Тольяттига барсак та, барысы да Чаллының көчле команда икәнен белеп тора. Без зур команда. Без бер-беребезгә ярдәм күрсәтергә әзер. Гел җиңүгә ирешәбез. Чаллы командасын хөрмәт итәләр. Беренче тапкыр Чаллы ТВ телекомпаниясының туры эфирында тамашачыларның сорауларына башкарма комитет җитәкчесе Наил Мәгдиев җавап бирәчәк. Шәһәр җитәкчесе белән әңгәмә 25 мартта 18 сәгать 50 минутта ачыктан-ачык сөйләшү, откровенный диалог тапшыруында узачак. Сорауларны 56-34-00 телефон номеры аша бирергә мөмкин. Яз гүзәл затлар өчен матурлык чоры. Бу айдан Чаллы ТВ Афродита матурлык салонына сертификатлар уйната. Аноту өчен яңалыклар тапшыруны башыннан ахырына кадәр игътибар белән карарга кирәк. Бәйге шартлары белән безнең tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте рәсми төркемендә таныша аласыз. Сез яңалыклар чыгарылышы карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Исән-имин булыгыз. В молодежном центре НУР большая распродажа женского пальто от 2500 до 6000 рублей. Абдülfet Safin 2-3 4 aprel Yarşallı 6 aprel Түбән Кама. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Хөрмәтле тамашачылар, 6 апрель 19 сәгатьтә Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Татарстанның атказанган артистлары Артур Мингазов һәм Марат Галимов көтеп калабыз. В молодежном центре НУР большая распродажа женского пальто от 2500 до 6000 рублей. Концертлар күп. Кайсысына барырга? Кемне тыңларга? Күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сара Садыкова исемендәге концертлар залында. Телерадиокомпания Челны ТВ, театр моды Арт Каприз представляют финал городского конкурса красоты Супер Леди Шоу 2015. Не пропусти! Уже сейчас голосуй и выбирай леди интернет-симпатий на сайте tvchilny.ru.